2 март Дәүләкән районы Рассвет касабаһында яшәүсе яраткан атайыбыз, олатайыбыз, кадерле кешебез Котлыгаләмов Әмир Бәшир улы 55 яшьлек юбилеен билдәләй. Ул Борай районының хозур табигатьле Нәби авылында туып үткән. Бәләкәйдән үк уңган, тырыш, ярдәмче егет булып үтә. Мәктәпте тәмамлагач һөнәрселек училищеһында укый. Шофер һөнәренә ия була. Хезмәт юлын колхозда башлай. Хәрби хезмәттән кайткач, туган авылында шофер булып эш башлай. Шул елдарда әсәебез Миләүшә Минактал кызын осратып гаилә коралар. Улар Дәүләкән районының Рассвет касабаһында төпләнә. Әлеге көндә атайыбыз Рассвет урта белем бирү мәктәбендә эшләй. Әсәем менән безгә бер ул 2 кызга гомер бүләк иттеләр. 33 ел иңгә ин тирешеп тату гомер итәләр. Өсебезгә лә югары белем биреп, үҙаллы тормыш юлына батырга ярдәм итте улар. Атайыбыз эшһөйәр, ихлас кеше, барыһына ла игътибарлы, ихтирамлы, ысын гаилә башлыгы ул. Безнең өсөн яраткан атай, улатай, тормыш иптәше. Әсәебезгә ныклы терәк. Атай, без һине нык яратабыз, хөрмәт итәбез. Сәламәтлектә, бәхеттә гомер итеп, һәр вакыт безнең менән бергә булырга язһын. Ныклы терәк, тормышыбызның яме булып, озын-озак яшәргә насыйп итһен Ходаем. Ниндәй генә эштә эшләһәң дә намыслы булды хезмәт юлдарың. Безнең өсөн якты маяк бит һин. Тормышында узган елдарың. Һин булганга атай, без бәхетле. Һин булганга якты көнебез. Безнең менән һин дә бәхетле бул, иң кадерле якын кешебез. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәше Миләүшә, кызлары Гөлнара, Эльмира, кияүе Илмир, янсәре Зөлхизә, улы Дамир һәм килене Алина. Дорогой любимый папа, от всей души хочу поздравить тебя с днем твоего рождения, пожелать тебе самого главного крепкого здоровья, семейного благополучия. Живите с мамой долго-долго, дружно и счастливо, всегда так же рука об руку. Мы, ваши дети, постараемся вас также не подводить, всегда радовать вас. Самое главное – здоровье. Мы тебя очень сильно любим. С днем рождения тебя, папа. Дорогой любимый папа, поздравляем тебя с юбилеем От всей души желаем крепкого здоровья, и огромного счастья. успехов на работе и удачи во всем. Любви вам с мамой и взаимопонимания. И много-много счастливых и радостных событий. А рядом пусть будут любящие и любимые люди. Мы тебя очень сильно любим и уважаем. С днем рождения! Дорогой папочка, от всей души поздравляем тебя с этим юбилеем. Желаем тебе счастья, здоровья, семейного благополучия. Мы тебя очень любим и ценим. Латайка, поздравляю тебя с юбилеем. Будь счастлив, здоров, пусть у тебя семья будет здорова и счастлива. Бабай котлайым туган көнең менән, юбилеең менән. Һиңа һаулык, тазалык, байлык, эшеңдә уңышлар, гаилә бәхете менән котлайбыз. С юбилеем! С юбилеем, Латайка! Поздравляем! Хөрмәтле Әмир Бәшир улы, якындарыгыз һеҙҙең өсөн йыр бүләк ҡуйыуҙы ла үтенгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ.